Балалар йортына 4 яшьлек малай китерделәр. Кара күзләрен түгәрәкләндереп, туп-туры карап торучы бу гынахсыз сабый яныннан берәү дә тыныч кына узып китә алмады. Хәтта иң усал тәрбияче Галия апа да Кәрим атлы бу балага тавышын күтәрмәде. Сөйкемле сөяге бар иде баланың. Малайның әти-әнисе ял итәргә киткәннәр дә самолет шартлап һәлак булганнар икән. Бу хакта малай әлегә белми әлбәттә. Аны һәр кайсы әниең килгәч без сиңа киен, әниең килде дип әйтербез дип юаталар. Сабый ышана, тәрәзәдән күзен алмыйча тилмереп әнисен көтә. Атнага бер тапкыр балалар янына әниләре килгән көнне Кәримне тәрбияче Зөбәрҗәт апа өенә алып кайтып китә. Мондый көнне Кәрим: "Әнием килеп, мине күрми китмәс микән? Ул минем монда икәнне белми бит", дип борчыла. Зөбәрҗәт апасы: "Әниең килсә, аңа шундук синең монда икәнлегеңне әйтәчәкләр", дигәч кенә тынычлана. Почмакта торган Арликин курчагын бик ярата Кәрим. Аңа бик озаклап карап тора. Клоун көләргә ярата. Ә бу нигә елый? Әллә ул да әнисен сагынамы? Дип сорап, Зөбәрҗәт апасын елата. Сезне читкә борырга теләп, клоуннарның сәхнәдә кеше арасында гына көләргә яратуларын, ялгыз калгач елауларын әйтә. Малай клоунны бик кызгана, акрын гына башыннан сыйпый һәм: "Елама, мин синең дустың", дип пышылдый. Ятимнәр йортына малай озак ияләшә алмады. Ишек ачылган саен өметләнеп керүчене күзәтте. Күзен тәрәзәдән алмады. Бер көнне тәрәзә аша шакмаклы пәлтә кигән хатын-кызның килүен күреп калды Кәрим. Як-ягына каранып, кемнедер эзләп килүен аңлагач, тәрәзәне төяргә һәм бар кешенә: "Мин монда! Мин монда!" дип кычкырырга кереште. Әнисе түгеллеген белгәч, тәгәри, тавышсыз гына күз яше түкте малай. Кайнар иде бу күз яше. Ачы иде, чөнки ул ятим баланыкы. Зөбәрҗәтнең үзәге өзелде. Әнисенең килмәячәген аңлаган бала башын мендәргә төртте, әмма күзен йоммады. "Ник йокламыйсың, Кәрим? Йом күзеңне", дип малайның башыннан сыйпады Зөбәрҗәт. "Ә күземне йомсам, сез мине зиратка алып китмәссезме?" дип сорады сабый. Зөбәрҗәт сискәнеп куйды. "Нигә алай дисең, Кәрим? Әти белән әнием кайтмагач, әбием елады. Елады да күзләрен йомды. Аннан соң абыйлар аны зиратка алып барып, күмеп куйдылар. Минем анда барасым килми. Мин әниемне көтәм", дип пышылдады бала. Зөбәрҗәтнең бәгыре телгәләнде. Ярты ел вакыт узып китте. Кәримне уллыкка алырга теләүчеләр артты. Әмма бала бер кемне дә янына китермәде. "Минең үземнең әти-әнием бар, миңа сез кирәкми", дип кабатлады. Бала күңеле кайгыдан арынмаган иде әле. Бер көнне балалар янына уенчыклар күтәреп абый, апалар килде. Бер абый Кәримгә ап-ак самолет китереп тоттырды. Малайның йөзе ап-ак булды, күзләре зурайды, маңгайына тир бәреп чыкты, куллары калтырады.
Шушы самолет аның әтисен, әнисен болытлар арасында калдырды. Уйнамый Кәрим бұл самолет белән. Уйнамый. Малай ачык тәрәзәдән самолетны аска тумдырды. Бик озак көрәште бала күңеле бу кайгы белән. Бу йортка килүенә дә 1 елдан артык вакыт узып китте. Әмма ул янына Зөбәрҗәттән башка бер кемне якын китерми. Кайвакыт Зөбәрҗәт апасына озак кына карап тора. Күрәсең, әнисенең чалымнарын эзлидер. Эй, сабый, гөнаһсыз җан, нигә сиңа моның кадәр газап язган? Синең генә түгел, буыннары ныгыган кеше дә күтәрә алмаслык йөк салынган бит синең иңеңә. Бер атнадан бирле Кәримнең Зөбәрҗәт апасын күргәне юк. Шуңа күрә бик яман суына. Төнлә йокысыннан кисәк кенә уянып, тәрәзә төбенә килеп утырган малай, йылдызлар җимелдәшкән күккә төбәлеп: "Әнием, әнием, син мине күрәсеңме?" дип пышылдады. Шул чак күктәге иң якты йылдыз җем-җем итеп Кәримгә күз кысты. Малай шатланып китте. "Әнием, ә сез минем янга кайчан киләсез инде?" Иртәгә килә әниең, ә хәзер йокларга. Малай чак кына тәрәзә төбеннән егылып төшмәде. Тәрбияче апасы кереп, янына басып тора икән. Әнисе белән сөйләшергә ирек бирмәгән өчен үпкәләде аңа Кәрим. Кәрим төне буе болытлар арасында йөрде. Әтисе белән әнисен күрде. Алар икесе дә шундый матурлар. Кәрим алар янына бармакчы була, әммә аяклары тыңламый. Ул утырган болыт шундый ак, йомшак, анда шундый рәхәт. Әтисе дә, әнисе дә болытка утырганнар. Шундук алар икесе дә кап-кара булдылар да аска төшеп киттеләр. Әнисе: "Улым, бездән башка гына яшәргә өйрән", дип кулын болгады. Малай: "Әнием", дип кычкырып, сикереп торды. Бүтәннәр йоклый иде әле. Кәрим аңлады. Аның әти-әнисе күзләрен мәңгегә йомганнар. Алар башка бер кайчанда Кәрим янына килмәячәкләр. Аңа "Улым" дип дәшмәячәкләр. Башка бер кайчанда, дип пышылдады малай үз-үзенә. Шул чак ишек ачылып китте. Тәрбияче апа Кәримгә елмаеп карап: "Әйдә, Кәрим, сине алырга килгәннәр", диде. Кәрим урыннан да кузгалмады. Тәрбияче шунда гына үзенең ялгышын аңлап алды да: "Киен, Кәрим, Зөбәрҗәт апаң сине алырга килде", дип төзәтте. Кәрим сөенеченнән сикереп торды һәм озын коридор буенча йөгереп аска төшеп, үзен көтеп торган Зөбәрҗәтнең кочагына сыңды. "Мин сине шундый озак көттем, әнием", дип кабатлады. Зөбәрҗәтне кысып-кысып кочаклады. Битләреннән, чәчләреннән сыпырды да: "Синнән әни исе килә", дип пышылдады. Зөбәрҗәт кенә түгел, барысы да үкси еладылар. Тик бу кайгы яшьләре генә түгел. Кәрим өчен малай күңелендәге кайгы сөременең таралуын күреп сөенүдән дә иде. Әдәм баласы кайгыны елап узата, бәхетне, шатлыкны күз яшьләре белән каршыла. Аллаһ шулай яраткан. Китер алдыннан әнисенең кулына ябышкан малай артына борылып карады. "Дусларыңа берәр сүз әйт инде,
Сау буллаш үзләре белән, диде аңа Зөбәрҗәт. Тезелешеп басып, үзенә кызыгып карап торган балаларга малай шат тавыш белән: "Сезгә дә киен, әниең килде", дип әйтсеннәр, дип кулын болгады.